Сәлем, Уфа. Сен нишләп йөрисең ул монда? Юк, син нишләп йөрисең ул монда? Мин нишләп тә йөрермен ул. Ничек инде мин бүген шушы тамашаны алып баручы булып килдем. Юк, бүгенге тамашаны мин алып барам. Юк, ни өчен син алып барырга тиешсең аны мин түгел. Чөнки мин Уфаныкы, мин актриса, мин талантлы, мин шибәр. Әйе, күреп торам, син блондинка, әйбәт, нормально. Куллана инде минем хатын-кыз белән бәхәсләшә алмаганлык белән. Ярар, синеңчә булсын. Менә бүгенге тамашачыны син алып барган булсаң, ничек итеп башлаган булыр идең? Менә монсы дөрес сүз, Илсур. Хөрмәтле дуслар, сез бүген җырлыйга элек күңел булганчы дигән яңа матур концерт программасы карарга җыелдыгыз, килдегез. Ә мин инде зур ихтирам белән бик теләп бүгенге сәхнәбез Хуҗабикәсе, Казанда үткән композиторлар фестивале дипломанты, бик күп популяр һәм шулай ук сез яратып өлгергән җырлар авторы, талант иясе Зарема Аюпова. Әшедиләр, мин аны яратам. Җилләр аша ул җәйсен тирә-якка таратам. Эремисе, җәйләр исе, исләренә исерәм. Эремисне биргән чакны исләремә төшерәм. Эремисе, җәйләр исе, исләренә исерәм. Эремисне yürgen çakna isterime düşürem. Erimisi eşidiler hiç de ulaşı tügen. Erimde yaşlık yıllarım anlata almayı gönül. Erimisi şeyler ise hislerine isirem. Erimizde birgen şakna isterime düşürem. Erimisi şeyler ise hislerine isirem. Erimizde birgen şakna isterime düşürem. Siyenimni nazlagандай sobağına koğalap. Erimre bulumda yürüyüm yaşligini sağınap. Erimisi şeyler ise hislerine isirem. Erimizde birgen şakna isterime düşürem. Erimisi şeyler ise hislerine isirem. Erimizne yürgen şakna isterime düşürem. Erimizne yürgen şakna isterime düşürem. İsterime düşürem. Hayırlı kеш, исемнәрмесез, хөрмәтле тамашачылар. Шундый матур итеп җыелышып, җыр тыңларга килгәнсез. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Сез тыңлыйсыз, без җырлыйсыз җырлар. Күңелләрегезгә ошар дигән өметтә калабыз һәм концертыбызны башлап җибәрәбез. Әле сез Венер Фаттахов сүзләренә язылган «Эремисе» дип аталган җырны тыңладыгыз. Эремисе чынлап та яшьлекне хәтерләтә. Туган якка алып кайта, туган йортка, туган нигезгә, әтиле нигезгә. Алдагы җырымның сүзләрен үзем яздым. Әти назы.
шыққан баршық балыға езінен әйтерсің ұрағыла күзләрінде шатылық шағыла жанға дауа жүрекке yol була Қойты бәтті білән сыйлашысың Баштан сыйпап күзлеріне қарап Баланы қәлідесің дейбіндашысың Жанға дауа жүрекке yol була Қойты бәтті білән сыйлашысың Баштан сыйпап күзлеріне қарап Баланы қәлідесің дейбіндашысың Üzülüp тиген сенің балаларың Бір-бір артық шында туғанбыз Білемеді сенің жүрегіңе Ғазиз балаларың сыйғанбыз Жанға дауа жүрекке yol була Қойты бәтті білән сыйлашысың Баштан сыйпап күзлеріне қарап Баланы қәлідесің дейбіндашысың Biz hamanda bala Küç olabız yaşap yaşlarga Etin ağzın tuyup uzak yıllar Nasip bulsa idi yaşarga Canga dava yürekke yol bulan Koytu bәтті білән сыйлашысың Баштан сыйпап күзлеріне қарап Баланы қәлідесің дейбіндашысың Жанға дауа жүрекке yol була Қойты бәтті білән сыйлашысың Баштан сыйпап күзлеріне қарап Баланы қәлідесің дейбіндашысың Баштан сыйпап күзлеріне қарап Баланы қәлідесің дейбіндашысың Рахмет, барыңызға бик зор рахмет. Алдағы жырымның сөздерін Татарстан шағирасы Гүлфия Шакирова язды. Сары шешек, күнбағыш. Sarı şeşek gün bağışına Yoramağı sağışıqa Küngeligiz мұң сұғылағын Бәліп барысын yazmışıqa Sarı şeşek gün bağışına Yoramağı sağışıqa
gülüsü, yamanı var yaxşısı, üzməsin üzəgə gəzinə, vay yarılı aşısı. Sarı şəşək gün bağışına, yuramadı sağışıqa, küngeligiz mun solağın, belə varsın yazmışıqa. Sarı şəşək gün bağışına, yuramadı sağışıqa, küngeligiz mun solağın, belə varsın yazmışıqa. Ömür ağaçlara yılğan, geri qaydamay ötkenler, əllənidən iskə düşə, unutulub bitkenler. Sarı şəşək gün bağışına, yuramadı sağışıqa, küngeligiz mun solağın, belə varsın yazmışıqa. Sarı şəşək gün bağışına, yuramağı sağışıqa, küngeligiz mun solağın, belə varsın yazmışıqa, küngeligiz mun solağın, belə varsın yazmışıqa. Бүгінгі концертіміздің қожабикесі, яратқан жыршы композиторымыз, автор башқарушы Зарема Аюпова. Қарайлы келініз, нешек кіна қызғаныш болса да, түзерге тұры келе бетінде. Сенің біле бірге әшлесі бола бүгін. Шондай қысаларға кетіріп тұқтылар біздің, өлесің ма? Сен қатты блондинкін болсам да, енекшеңде тұрға тұры келешек. Міне, Винни-Пух ролінде сен башқармадың мол. Көсе сенеген боласың, қара, мен Ғарабстанда болып қайттым, әйме. Ғарабстанда сенің ішілер жоғанда. Бүтінісі шымырт қара шәшілі, қара көзлі, ғараб қызлары. Қоян көрдіңсің сен алардың, алар бетанда қатын қызлар пәрәнжә киіп жүрілер. Пәрәнжә кимешен ішесін, анда бет орақ ішерге жарамай. Нәсіліні девам етірі, керек. Білесің ме? Әйе, не, қаралы, мен шындай сөз ергенде, ирлері, қатындарының шын езлерін үйленгеш кіне көрелер деген сөз ері, шол дұрыс мол? Ишлеп Ғарабстанда набысын Уфада да шол еді ол. Біздің Қазанда да шол ол. Ник десең, үйленгенші қоян білесің аның кім екенін. Үйленгеш кіне биталан аждақа екені көріне. Мәсен, олай иратларға неше керек қарашын. Ерлер жаратасың мұ сен? Нендилерін, нендилер ұшықсың ма? Шулай деп ейт, ирлер, егітлер деген енді қатябы. Міне мені білесің ме Илсур, нәқ сенің кібік егітлер ұшамай. Не үшін мені бүктер ұшамай? Чөнки менә мин булачак тормыш иптәшемне сайлаганда, ул әлбәттә инде шибәр, матур, акыллы, ябык булуын теләр идем. Ни өчен ябык? Һәм инде менә бер синдә егетне сайлаганча мин өчне сайлауым хәерлерәк дип уйлыйм. Нишләп? Чөнки алар өчесе дә синең хәтлек ашамый. Эш мужик, ну ансы дөрес инде. Каралы, әнә сәхнә артында бер егет йөри. Әйе. Нәк синең параметрларга туры килә бугай. Менә бу егет миңа ошый. Ну чакыр. Чакырам. Хөрмәтле дуслар, көчле алкышларыгыз белән каршы алыгыз талантлы, өметле, яшь җырчы егетебез. Үзе шибәр, үзе матур, бабушкасына хәтле матур. Илфир Солтанов. Туган көнең белән сине котлы булсын бәйрәмең. Кабул итеп алышы бүген теләкләрнең бәйләмен. Иң изге ихлас теләкләр туганнар исеменнән. Туган көнең белән сине
булсын тормышта. Уңган булганы гадыр инде, син бәхетле тумыштан. Иңгизге ихлас теләкләр, туганнар исеменнән. Туган көне белән сине котлыйбыз чын күңелдән. Uzun gönül bәхет теләп тапшырабыз бүләкләр. Киләчәгең имин булсын, бездән шундый теләкләр. Иңгизге ихлас теләкләр, туганнар исеменнән. Туган көне белән сине котлыйбыз чын күңелдән. Иңгизге ихлас теләкләр, туганнар исеменнән. Туган көнең белән сине котлыйбыз чын күңелдән. Туган көнең белән сине котлыйбыз чын күңелдән. Котлыйбыз чын күңелдән. Иңгизге ихлас теләкләр, туганнар исеменнән. Туган көнең белән сине котлыйбыз чын күңелдән. Бик зур рахмат, хөрмәтле дуслар. Әле генә яңгырап үткән җырыбыз Венер Фаттахов сүзләренә туган көн дип аталды. Хәзер инде сезнең игътибарыгызга тагын да бер җыр җырлап үтәсем килә. Бу җыр яңа табадан гына төшкән дисәң дә була. Махсус шушы концертка әзерләнгән дисәң дә була. Светлана Шарипова сүзләренә яңадан башлыйк әле. Әйдәгез киттек. Туксан иде хак булды һәр кайсыбыз. Бер бөтеннән ярты калгач уртак булды кайгыбыз. Күңелдән үпкә ашуны без сызып ташлыйк әле. Тормышыбызны ак биттән яңадан башлыйк әле. Күңелдән үпкә ашуны без сызып ташлыйк әле. Тормышыбызны ак биттән яңадан башлыйк әле. Biz bik көчле булып күперләрне яндырдык. Әллә сине, әллә мине япа-ялгыз калдырдык. Күңелдән үпкә ашуны без сызып ташлыйк әле. Тормышыбызны ак биттән яңадан башлыйк әле. Күңелдән үпкә ашуны без сызып ташлыйк әле. Тормышыбызны ак биттән яңадан башлыйк әле. Шүләр кызганулар йөрәкне күмер итә. Тик гафу итә, белгәннәр бәхетле гомер итә. Күңелдән үпкә ашуны без сызып ташлыйк әле. Тормышыбызны ак биттән яңадан башлыйк әле. Күңелдән үпкә ашуны без сызып ташлыйк әле. Тормышыбызны ак биттән яңадан башлыйк әле. Шуны без сызып ташлыйк әле. Тормышыбызны ак биттән яңадан башлыйк әле. Күңелдән үпкә ашуны без сызып ташлыйк әле. Тормышыбызны ак биттән яңадан башлыйк әле. Тормышыбызны ак биттән яңадан башлыйк әле. Яңадан башлыйк әле. Күңелдән үпкә
aşını biz sızıp taşlayıq əli Durmuşubuzunu ak bitdən yanadan başlayıq əli Durmuşubuzunu ak bitdən yanadan başlayıq əli Yanadan başlayıq əli Elfir Sultanov. Bek zo'r rahmat. Qaraylar, siz bilan biz şunu hali sening bilan bir-birimizni ko'ra olmaymiz ekan. Mana sahnatdan kirgachda sendan chetga ketib bosasi keladi deyaptir. No, menimda sening yonda turib, bek bosib turasim kelmaydi-yu. Yo'q, men sendan shuni so'ramoqchi edim. Deginda сөйләшib turib bo'lmadi endi. Mana bunda nechta o'ylaysan? Mana er bilan xotin qiz temasına kirib ketgach, nindi xotinlar to'g'riroq bo'lar ekan? Blondinkalarmi, alla brunetkalarmi? Albatta blondinkalar. Men ular o'ylamayman. Nechta o'ylaysan? Butunlay boshqa turli xotinlar eng to'g'ri bular. Shol chechli xotinlar. Tabiiylar. Sahnaga chaqirg'ali do'stlar, jirchi sanduqashimiz, yaratgan jirchimiz Boshqirdistonning ot qozongan artistkasi Liliya Bektemirova.
Бәйрәм белән хөрмәтле тамашачылар, чыннан да бүген олы бәйрәм. Чөнки бүген Зарема Аюпованың иҗат кичәсе. Без чиксез рәхмәтлебез Зарема апага матур-матур җырлары өчен. Алдағы көннәрдә исәнлек, саулык телибез аңа. Һәм дә инде иҗат чишмәсе сайыкмасын. Сезне дә, безне дә яңадан-яңа матур-матур җырлары белән куандырып торсын. Бәйрәм белән Зарема апа. Алдағы яңгырашак җырыбыз нәкъ менә Фәдис белән икебезгә генә орнап язылгандыр сыман. Бу җырыбызның, әле башкарачак җырыбызның премьерасы. Яңгырый, хөрмәтле тамашачылар, Зарема Аюпова кие, Венер Фаттахов шигыре. Пар җырчылар, рәхим итеп тыңлагыз. Фәдис Ганиев. Башкаралар Лилия һәм Фәдис. Парусгәни кешершының sıramағы сіз яшін. Йөрәктә бит чыршы кебек, ул яшіліктәй гел яшіл. Ике чыршы кебек парның sıрамағы сіз яшін. Үткән гомер бер мизгел ул йөгереп үткән яшьлек. Ике чыршы кебек парның sıramағы сіз яшін. Үткән гомер бер мизгел ул йөгереп үткән яшьлек. Yazlar birge, җәйләр birge, күпне көз үткән. Кышкы каралар чәч төсләрен бераз гына үзгәрткән. Ике шыршы кебек парның sıрамагы сез яшен. Үткән гомер бер мизгел ул йөгереп үткән яшьлек. Ике шыршы кебек парның sıрамагы сез яшен. Үткән гомер бер мизгел ул йөгереп үткән яшьлек. Яшел төсләр кемне дә бит чакыра яшьлегенә. Яшеллеккә куанганнар бәхетле яши белә. Ике шыршы кебек Парның sıрамагы сез яшен. үткән гомер бер мизгел ул йөгереп үткән яшьлек. Ике шыршы кебек парның sıрамагы сез яшен. Үткән гомер бер мизгел ул йөгереп үткән яшьлек. Ике шыршы кебек парның sıрамагы яшен. Үткән гомер бер мизгел ул йөгереп үткән яшьлек. Ике шыршы кебек парның sıрамагы яшен. Үткән гомер бер мизгел ул йөгереп үткән яшьлек. Үткән гомер бер мизгел ул йөгереп үткән яшьлек. Татар башкорт дөньясының моңлы сандугачлары Фәдис Ганиев. Лилия Бектемирова. Гүлназ, қарап тұрам да сен күлмәгін алыштырғансың. Шо? Тек сен мұны жоққа эшләгәнсең. Ник? Сен ауылға қайтырға туры киләчәк хәзер. Әнең килгән, сен эзләп йөри. Бәйшәбаны Бар, әйтмисең. сыйыр сауырга кеше юк ди. Юк, туктале. Нинди авыл сөйлисең ул син,
Мен бит сен кебек ауыл баласы түгел, шахар кызы. Менә мин дә шулай дим шул. Мин авыл баласы булгач, хәзер менә залда шактый гына кеше авылда туып үскәндер. Шуңа күрә сиңа монда урын юк әлегә. Читкәрәк китеп тор. Мин әзрәк авыл кешеләре булачак. Сөйләш алай булгач. Менә җәмәгать авыл дигәннән, авылда бит инде төрле хәлләр була. Авыл бит инде үзенә күрә бер дәүләт. Авылда бит инде бүгенге көндә теге бик тә дәрәҗәле кешеләрнең берсе Мулла әфәнде хәзрәт. Берәү авылга кайтканда, урам буйлап барганда, авылның хәзрәтен очраткан. Мулла, ассаламу алейкум, хәлләр ничек? Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Ничексең? Ничек өйләнешүчеләр бармы? Бар, Аллаһка шөкер, бар. Җомгага җөрүчеләр бармы? Бар, Аллаһка шөкер, бар. Балалар туамы, туучы балалар бармы? Бар, Аллаһка шөкер, бар. Ничексең, Мулла, үлүчеләр бармы? Бар, Аллаһка шөкер, бар дип әйтте ди. Ул инде ярар, үлем турында сөйләшмәк, киресенчә туу турында сөйләшик. Менә бер авылда бер бала дөньяга килгән. Ул дөньяга килгән, ул бит бер нәрсә дә белми. Кирәк тә түгел, ул бит туган гына. Менә шушы баланың әтисе белән әнисе шушы бала туыр алдыннан 3 ай элек кенә өйләнешкәннәр ди. Өйләнешкәннәр 3 айдан бу бала туган. Шуннан бу баланың бабасы, әтисенең әтисе кибеткә барганда, китаплар, дәфтәрләр, карандашлар, авторучкалар, бөтен уку әсбапларын җыеп портфельгә тутырганда, өстәлгә кайтарып куйган. Бала әйтә, әти нишисең? Минем бала бит әле туды гына. Аңа мәктәпкә барырга иртә. Белмәйм, улым. 3 ай эчендә туалган бала 6 айдан мәктәпкә барыр инде ул дип әйтте ди. Анасы инде ул сыннатта балалар дигәннән, балалар бит алар хикмәтле халык. Менә без беләбез инде, менә бер бала утыра, менә ничә яшь, 4-5 яшьтер инде әйме. Менә 5 яшьлек бала, 5 яшьлек бала минем әни иң акыллы кеше дип уйлый. 10 яшенә җиткәч, әни бар нәрсәне дә белеп бетерми бугай дип шикләнә башлый. 18-гә җиткәч, әни шипшинадан. Бум-бум, бер нәрсә дә белми ди. 35-гә җиткәч, теге вакытта әнине тыңлыйсы калган. Менә тормыш шулай бара җәмәгать. Аннан соң инде барыбыз да шул мәктәп аркылы үткән. Менә мәктәптә бит инде бик күңелле хәлләр килеп чыга бит инде. Шулай бер бала 1-нче класска укырга кергәндә, укытучыга һаман син ди икән. Нәрсә генә эшләп карасалар, юк син. Укытучы әйтә икән, өлкәннәргә һәрвакыт сез дип эндәшергә кирәк. Син дип әйтергә ярамый. Бала һаман син. Шуннан инде җылы буе бу хәл дәвам иткән, яз иткәндә инде монда укытучының башына бер акыллы фикер килгән. Бу балага әйтә, син хәзер яза беләсең, укый беләсең, киләсе дәрескә 40 тапкыр өлкәннәргә һәрвакыт сез дип эндәшергә кирәк дип язып кил дигән. Бу бала язып килгән 50 тапкыр. Укытучы икән, нишләп 50-не яздым, бит сиңа 40-ны язырга кушкан идем. Менә минем сине сөендерәсе килде дип әйтте. Сезнең каршыгызда Маңлы танатты җырчыбыз Ванда Шарыстанова. Юлын төшсә вакыт тапмый, урап узма капканны. Көтмәгән очрашырга кайгы ишек какканны. Бер күрешү, бер гомер бит, күрешик без яшырак. Танымый узып китмәбез, туганнарны шырап. Бер күрешү, бер гомер бит, күрешик без яшырак. Танымый узып китмәбез,
Bir күрешүү bir гөмөр бит күрешиге биз яшырак танымай узып кетмәбез туганнарны шырак Вакыт баса басылганны чабып дөнья куганны Үрләргә кергәч тапмабыз очрашырга юлларны Бер күрешүү бер гөмөр бит күрешик без яшырак танымай узып китмәбез туганнарны очрап Бер күрешүү бер гөмөр бит күрешик без яшырак танымай узып китмәбез туганнарны очрап танымай узып китмәбез туганнарны очрап күрешик без яшырак Зарима достым, зур рәхмәт иҗат кичеңә чакырганың өчен. Сиңа исәнлек, саулык, тагы да матур җырларың тусын әле. Без җырларбыз, халыкка җиткерергә тырышырбыз. Киләсе җырым белән сезне авыл якларына алып кайтып килим әле. Зарима Аюпова көе, Физалия Дәүләтгәрәева сүзләре, авыл капкасы. Андыр чәчкәседәй мөләем, шибәр җырчыбыз Гөлшат Арсланова. Рәхмәт. Әмин инде сәхнәбез түренә Гөлфия Гыйззәтова сүзләренә язылган бик матур җыр балаларга теләк дигән җыры белән Илгиз Шакуровны чакырам, каршылыгыз. Yazmışımның tatlı җимешләре ике балам ике терәге Зур бәхетләр юлдаш булсын сезгә кабул булсын изге теләге Сезнең өчен яшим, сезнең өчен сулыйм Сез дип тибә минем йөрәгем Балаларым уйларында һәр чак Худай биргән гомер бүләгем Сезнең өчен яшим, сезнең өчен сулыйм Сез дип тибә минем йөрәгем Балаларым уйларында һәр чак Худай биргән гомер бүләгем Сездә шатлык булса мин бәхетле Авырлыклар килсә борчылам Тормышымның ямә һәм мәгънәсе Сездән башка миңа юк беләм Сезнең өчен яшим, сезнең өчен сулыйм Сез дип тибә минем йөрәгем Балаларым уйларында һәр чак Худай биргән гомер бүләгем Сезнең өчен яшим, сезнең өчен сулыйм Сез дип тибә минем йөрәгем Балаларым уйларында һәр чак Худай биргән гомер бүләгем Күңелләрем сездә сабыйларым Исән имен генә булыгыз Гомерегез матур һәм бәхетле Якты була күрсен юллагыз Сезнең өчен яшим, сезнең өчен сулыйм Сез дип тибә минем йөрәгем
gümür bülegim Sizning için yaşayım, sizning için solayım Siz dip dibe benim yüreğim Balalarım uylarımda kırışak Xuday birgen gümür bülegim Balalarım uylarımda kırışak Xuday birgen gümür bülegim Xuday birgen gümür bülegim Latviyadan, Riga qalasından mында kelib, motor etib sizga o'zining jurlarini bo'lak etuvchi Liliana Azizova. Qarattың бары тек өзіңе Яшьлегім булдымы, исерлік жылдармы Ышандым һәр әйткән сүзеңә Қайын җиләк төшкән, өзелеп җиргә төшкән Үтәлер кебек ул да сине Кайтырсың бер вакыт сәбәпләрен табып Табамассың бары тик мине Қайын җиләк төшкән, өзелеп җиргә төшкән Күпәдер кебек ул да сине Кайтырсың бер вакыт сәбәпләрен табып Табамассың бары тик мине Өйерелде дөнья мәхәббәт өйермә Оныттым мен кемнең сүзләрен Хисләрем саф иде, биекләргә чөйде Бәхеткә син генә түзмәдең Кайын җиләк төшкән, өзелеп җиргә төшкән Күтәлер кебек ул да сине Кайтырсың бер вакыт сәбәпләрен табып Табамассың бары тик мине Әйләнә башларым, карала кошларың Башкаларны сөйп назладың Син бетмәс сагышым, яралы язмышым Акышлар сөю язмадың Кайын җиләк төшкән, өзелеп җиргә төшкән Үтәлер кебек ул да сине Кайтырсың бер вакыт сәбәпләрен табып Табамассың бары тик мине Кайын җиләк төшкән, өзелеп җиргә төшкән Үтәлер кебек ул да сине Кайтырсың бер вакыт сәбәпләрен табып Табамассың бары тик мине
Дауги, хайрлы кич, хөрмәтле җир сәнгать сөюче тамашачылар. Сезгә Латвиядә яшәүче татарлардан һәм башкортлардан зур кайнар сәлам. Әлегенә сез тыңладыгыз искиткеч матур Светлана Шарипова сүзләренә Зарима Аюпова язылган җырны «Кайын җиләк». Киләсе җырымны мин багышлыйм шушы матур залда утырган бөтен яшь парларга. Радик Хакимҗанов сүзләре, Зарима Аюпова кие «Яшьлек туе». Туймаслык килен белән кияүгә изге теләкләр әйтелә гөллә булсын туй әйдә шундый күркәм көн бит бүген авыша матур парлар бәхетле булсын бәхетле өзелеп сөйгән ярлар шундый күркәм көн бит бүген авыша матур парлар бәхетле булсын бәхетле өзелеп сөйгән ярлар яңа гаилә кыра яшьләр уңсын тормыш юллары güzel гөлләр үстерсеннәр балкып торсын нурлары шундый күркәм көн бит бүген авыша матур парлар бәхетле булсын бәхетле өзелеп сөйгән ярлар шундый күркәм көн бит бүген авыша матур парлар бәхетле булсын бәхетле өзелеп сөйгән ярлар алтын туйлар насип булсын артсын тормышның яме бара кышлар кебек мәңге сүндермәсе йөгәме шундый күркәм көн бит бүген авыша матур парлар бәхетле булсын бәхетле өзелеп сөйгән ярлар шундый күркәм көн бит бүген авыша матур парлар бәхетле булсын бәхетле өзелеп сөйгән ярлар ла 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 шундый күркәм көн бит бүген авыша матур парлар бәхетле булсын бәхетле өзелеп сөйгән ярлар шундый күркәм көн бит бүген авыша матур парлар бәхетле булсын бәхетле өзелеп сөйгән ярлар бәхетле булсын бәхетле өзелеп сөйгән ярлар өзелеп сөйгән ярлар өзелеп сөйгән ярлар Лилияна Газизова, Зарима Аюпова. рәхмәт Лилияна. Менә шундый яшь талантлы кызларыбыз булганда, гомумән яшьләребез булганда безнең эстрадабызның киләчәге гомерле дип уйлыйм мин. Шулай, мин көтәм әле. Көтәм. Нәрсә көтәсең? Көтәм әле. Әйт инде. Җыр көтәм. Җыр көтәсең. Ярый, булыр сиңа җыр. Хөрмәтле дуслар, каршы алыгыз тагын бер яшь җырчы егетебез Дамир Хасанов.
bik bäketli minutlar jiter eli. Min seni kötem eli, ukalar biter eli. Bizning üçün bik bäketli minutlar jiter eli. Hislerinin diregi min seni kötem eli, ukalar biter eli. Bizning üçün bik bäketli minutlar jiter eli. Min seni kötem eli, ukalar biter eli. Bizning üçün bik bäketli minutlar jiter eli. Başlar aldan kim suzmay barsın bik uzakka anlaşıp indi bir gün. Min seni kötem eli, ukalar biter eli. Bizning üçün bik bäketli minutlar jiter eli. Min seni kötem eli, ukalar biter eli. Bizning üçün bik bäketli minutlar jiter eli. Seni kötem eli, ukalar biter eli. Bizning üçün bik bäketli minutlar jiter eli. Min seni kötem eli, ukalar biter eli. Bizning üçün bik bäketli minutlar jiter eli. Bizning üçün bik bäketli minutlar jiter eli. Amir Hasanov. Rahmet. Shunday shivar qilsakki, u kirib qochib qoladi. La jamoat. Mendan qochib yurgani menda qochdim hali. Kiyim alishtirga deb minut sayin gulmak alishtira. Shiratda gulmagan qochirib qo'ydi bizlesin. Misharlik nittim hali. Mana jamoat, benim endi subhanalloh o'xsha deb turam. Şeýger jamoat, Zarimaga degan. Men o'qib turibman, mening haqqym yo'q kirgach beraman o'zine. Mishar seletib yig'layim, hadi ketdik.
termelevçilerge dillerinde ziyeceksin bizi terevçilerge Sagat suktu sigizine sikrip çıktım dingizine Sikrip çıktım dingizine siz unutmasanız biz ne biz unutmamız sizine siz unutmasanız biz ne biz unutmamız sizine İlsur Murtazin. Ana rahmat Helle barımızda mişer indi Ana cemaat Xotin kız bilen söz kireştiru Bik naşar nerseyi bit Buna Fransuzlar bulaydı Eğer de xotin kız bir nerseni dürüst işlemese Gafu ötünügüzdi Hayye Buna xotin kızlara karşı indi bu eğer Şuay bit Şuay göre buna biz Gülnaz bilen bugün motor ittirip alıp barabız kibik Şuay göre Gülnaz bilen Nuşiver kızmetinde Nişivan bilen söz kireştiresin ayı bit Ol üze aktrisi, üze jırşı Üze şiber, üze talantlı, üze mыңlı Nersegen aytsan da ona kilişe Şulay aytып sizden karşınızda Gülnaz Bektemirova Uçrashqanda gündüz uramlarda Kurmenmişler bulib uzasin Menin olda başqa birovlarni Quchoqlagan o'pkal bo'lasin O'pkalatma, meni o'pkalatma Suyunli bo'lib yotlarga Biz kelganimiz Аңла bu dunyoda Yetaklashib birga otlarga O'pkalatma, meni o'pkalatma Suyunli bo'lib yotlarga Biz kelganimiz Аңла bu dunyoda Yetaklashib birga otlarga Ikkovgina qolsaq shayartasin Kechda jiddiy tug'il so'zlaring O'yin kulki bilan silishsakda Mungsu qora inittir ko'zlaring O'pkalatma, meni o'pkalatma Suyunli bo'lib yotlarga Biz kelganimiz Аңла bu dunyoda Yetaklashib birga otlarga Мен қоймадым, сенде қиынсындың Саулаштық тағы аңладымай Тыңлар едің Йөрәк тибешіңні Йөрәк бір қайшанда ялғышмай O'pkalatma, meni o'pkalatma Suyunli bo'lib yotlarga Biz kelganimiz Аңла bu dunyoda Yetaklashib birga otlarga O'pkalatma, meni o'pkalatma Suyunli bo'lib yotlarga Biz kelganimiz Аңла bu dunyoda Yetaklashib birga otlarga Biz kelganimiz Аңла bu dunyoda Yetaklashib birga otlarga Rahmat. Rahmat do'stlar, rahmat olqishlaringiz uchun.
Чынлап та бик матур тормыштан, тормышчан җырлар иҗат итә Зарем апа. Мин аңа бик зур рәхмәтлемен. Миңа да шундый бәхет тиде аның җырларын репертуарымда бик теләп башкарам. Рәхмәт Зарем апа җырларың өчен. Моңлы, матур җырларың күбрәк булсын, иҗат юлың озын булсын. Бик зур рәхмәт. Алкышлыйк әле Зарема Аюпова. Алкышлар. Рәхмәт дуслар, мин бүген бик бәхетлемен. Менә бүген концертын алып баруым белән дә гомумән бәхет дип сөйли башлагачтын. Сездән сорыйм әле, сез үзегезне бәхетле дип саныйсызмы? Алкышлар ява димәк. Чынлап та дуслар, бик бәхетлебез дөньяда яшәүебез белән, бик бәхетлебез исән, имин булуыбыз белән бәхетлебез. Бәхет дигәннән бер ишле генә гаиләдә шушы гаилә белән яшәгән ди бәхет. Һәм ниндидер сәбәпләр аркасында бәхет бу гаиләдән китәргә булган. Һәм инде гаиләнең җылысын саклаучы хатын-кыз буларак зур килен янына килеп сораган. Килен, мин сезнең гаиләгездән китергә булдым бит әле. Әмма дә ләкин киткәнче бер теләгеңне үтисем килә, сора дигән. Ярар дигән олы килен. Син миңа бар гомремә җитәрлек акча калдыр дигән. Ярар дигән бәхет. Бу киленне бар гомеренә җитәрлек акчага күнгән дә китеп барган бу йорттан. Икенче киленнең чираты җиткән, икенче килен дә аптырап тормаган. Син миңа бар гомремә җитәрлек алтын, бриллиантлар калдыр дигән. Ярар дигән бәхет. Бу киленне дә бриллиант алтыннарга күнгән дә китеп барган. Өченче киленнең чираты җиткән дуслар. Өченче килен инде булай дигән. Бәхет, без бит син барда гына бик бәхетле яшәдек дигән. Инде китергә уйлагансың икән син миңа, тормыш иптәшемә, балаларыма, әти, әниемә, туганнарыма, дусларыма бар гомеребезгә җитәрлек исәнлек, саулык, тигез мәхәббәт калдыр дигән. Менә монда инде дуслар бәхет уйга калган һәм булай дигән. Ой, хай килен, син бит миннән бик зур нәрсә сорыйсың. Мин синең теләгеңне үти алмам, әмма дә ләкин сезнең гаиләгездә мәңгелеккә калырмын дигән. Менә шушы риваяттәге кебек дуслар, сезнең дә гаиләләрегездән бер вакытта да бәхет китмәсен. Һәрвакыт сезнең белән янәшә атлап барсын. Бәхетле булырга кыен дуслар, әмма дә ләкин бәхетле булырга кирәк. Бәхетле булыгыз дигән теләкләрдә калып киләсе. Зарем апаның иң матур җырларын берсен сезгә башкарасым килә. Бәхетле булыгыз. Бәхет көліп тұрсын сиңа, иртәсендә, кичендә, парлашып назланып яшә, тормышыңда, төшеңдә. Бәхетле бу, һәр кемгә бәхет кирәк. Бәхет сандугачын көтә, ярата белгән йөрәк. Бәхетле бу, һәр кемгә бәхет кирәк. Бәхет сандугачын көтә, ярата белгән йөрәк. Матур күзләрең очында бейсен шатлык нуры, иркәләсен бар җаныңны, сөю ярату җыры. Бәхетле бу, һәр кемгә бәхет кирәк. Бәхет сандугачын көтә, ярата белгән йөрәк. Бәхетле бу, һәр кемгә бәхет кирәк. Бәхет сандугачын көтә, ярата белгән йөрәк.
сынар дусларың, сайлап ал үз бәхетіңне, тик йөрәгең кушканнан. Бәхетле бул, һәр кемгә бәхет кирәк. Бәхет сандугачын көтә, ярата белгән йөрәк. Бәхетле бул, һәр кемгә бәхет кирәк. Бәхет сандугачын көтә, ярата белгән йөрәк. Бәхет сандугачын көтә, ярата белгән йөрәк. Ярата белгән йөрәк. Бәхетле булыгыз. Гөлназ Бектемирова. Гөлназ, Рәхмәт дуслар. менә инде мине балачактан шәхси хатлар укырга ярамый дип өйрәттеләр дә. Менә алып кереп биргән идем Заримага. Бу шәхси хат шигырь икән бит. Шуңа күрә менә бит инде бөтен тамашачылар ишетергә тиеш. Шулай бит инде. Моны Мондый син матур- укы дип әйтмәкче буласың инде, әйме? Мин шулайрак димәкчием шул. Кая бик матур сүзләргә ошап тора дуслар. Гөлфия Гыйззатова язган, Максус Зарем апага багышлап язылган шигыре. Моң агыла күңел түрләрендә, үзе дәртле, үзе сагышлы, таң җилләре алып килде микән сандугачтан моңлы тавышны, назлы гөлләр чәчәк аткан чакны кемнәр күргән, кемнәр ишеткән, кышкы боланнарның ачылыгын моңга салып кем соң үз иткән, парнаратлар белән серләшкән ул, кайын җиләк җыйган тугайда, яшьлек урамнарын ураганда кушылгандыр аңа тургайда. Алтыннардан нәфислекне алган, үзе чибәр, үзе мөлаем, әлшәй кызы гүзәл Зареманы уңышлары белән котлаем. Саюкмасын иҗат чишмәләрең, моңнар бирсен урман һәм кырлар, матур-матур көйләр туып торсын, яңгырасын бездә шат җырлар дигән. Әйбәт. Тамашачыларга да ошады. Рәхмәт бик зур матур җырларыгыз өчен. Гөлназ, тагын шуны әйтергә чыкканым. Әйе. Шәй кайнады. Әйдә киттек. Хөрмәтле дуслар, әйдәгез әле, сез дә бераз гына ял итеп, шәйләшеп, шөкердәшеп, серләшеп алыгыз әле. 15 минутлык тәнәфес. Тизрәк суына ит. Караңыз, Гөлназ, беренчедән берсе дә кайтып китмәгән, барысы да монда. Юк, Аллага шөкер. Әйе, аннан икенчедән ничексең, мин сиңа заваривать иткән чәй ошадымы? Шады, бик тәмле булды. Әйе, теге бит Инде шәйсен ул сортын әйт әле. индийский, теге филле. Филле шәй. Әйе, шуны. Бик тәмле булды, рәхмәт. Ярар, Сез рәхмәт. шәйледегезме, дуслар? Һәр җыйдыгыз инде алай Әйе, ул булгачта. шәй дигәннән, теге бездә бит инде безнең илдә студентлар күп, Уфада бар микән Кытайдан килгән студентлар? Бар. Әйе, бер Кытай студенты кергән дә, булай ди. Бер Кытай студенты кергән дә урысча белми. Әйе, басып тора икән, бәлки берәрсе ашарга сорар, мин дә шуны сорармын дип уйлый икән. Бер студент кергән дә, студент чай дип әйтә ди. Бу килгән дә чай. Чай алып эчкән. Ярар монсы булды, икенчесе кирип бәлки нәрсә дә булса ашарга алыр дип өметләнеп тора икән, икенче студент кергәндә чай. Бу яңадан барган чай. Өченче студент кергән, бу монсына өметләнеп ниһаять монысы ашарга алыр инде дип уйлап торган, тегесе кергәндә чай. Бу тагын чай. И ниһаять монда бер матрос килеп керә. Вайда мне макароны по-флотски. Ана бит әйтеп бетерә кирәк Кытай кешесенә. Теге килгәндә мастер сегодня по-флотски. Что? Дигән тегесе. Чай. Менә белдеңме ничек? Ярар, Илсур, тамашачыларыбызны сүз белән сыйламый әле. Алар бит бездән матур моңлы җырлар Әйе, көтә. кем язган ул матур моңлы җырларны? Әлбәттә инде безнең сәхнәбез хуҗабикәсе Зарема
Ayupova. Aynen. Hoşçakalın dostlar. Zarema Ayupova. Kıpkızıl bulup atkansız nuru sebep tire yönüge siz güzellerine yergelisiz yani süte bulgan yenge siz güzellerine yergelisiz yani süte bulgan yenge Mekşeşege kızıl şişke şeşleri beydengen şeşke Surilidir misi Vatalarız gireşekke Mekşeşege kızıl şişke Şeşleri beyden gen şeşke Surilidir misi yok isim Vatalarız gireşekke Sizde minem kebek Şınlapa aşık buldunuz Şuna miken görken bulup Matur bulup tuldunuz Şuna miken görken bulup Matur bulup tuldunuz Mekşeşege kızıl şişke Şeşleri beyden gen şeşke Surilidir misi Vatlağız gireşekke Mekşeşege kızıl şişke Şeşleri beyden gen şeşke Surilidir misi yok isim Vatlağız gireşekke Şu sebeplerin eğer sır bulmasa Büyük bekatli bulaparlar sevgili sulmasa Büyük bekatli bulaparlar sevgili sulmasa Mekşeşege kızıl şişke Şeşleri beyden gen şeşke Surilidir misi Vatalarız gireşekke Mekşeşege kızıl şişke Şeşleri beyden gen şeşke Surilidir misi yok isim Vatalarız gireşekke Surilidir misi yok isim Vatalarız gireşekke Vatalarız gireşekke Hayırlı kez doğanlar, Mana her şişmenin özünün moңы, özünün tavışı, özünün şıltırауы бар. Mana Zarima bizning saf şişmemiz, mana bu yanır şişme. Nıq ettirip xatirgizge düşürüp koyuğuz. Bu kileşekte bizni tağın saf suları bilen şotlandırıp, kuvandırıp, dertlendirip yaşargen nasip etsin. Hem de onun hürmetine bağışlanған bələkəginə bir şiirimni oxub işittirəm. Tılsımlı moң деген maxsus rəvişdə Zarima xanımğa bağışlap yazılған. Jansızlarını jonlandıra, ғəmsizlərге ғəm indirə, tılsımlı күш, жырмың şulay kişilərini detirəndirə, күппі құдірет, хиш var мұңда, saflandıra, uylata ol, jigitlərini də büge, bəğirsizni yılata ol, jırmың şişməsi sirli bit, tatlı şifa, saf suları, ul tirəndən bərib çığa, basa yürek yarsuların, көңілләргә qonat quya,
нурлар сибе юлларыңа, бу тормышта маяк та ул гайрәт өсти улларыңа. Мөгъҗизә ул җырмың иле дөньяларны ямьләндерә, чәчкәләргә күмә җанны, кышны җәйгә әйләндерә, кышны җәйгә әйләндерә. Бәхетле бул, Зарима. Менә шулай һәрвакыт халкыбыз өчен кышны җәйгә әйләндереп яша, күңелләрне назлап, татландырып. Рәхмәт сиңа. İжатташ Кыштым, Радик Хакимжанов, менің бик көп шигырьләренә җыр яздым, бүген дә шул җырлар башкарылды. Әле сез Гөлфия Шакирова сүзләренә язылган Мәк чәчәге дигән җырны тыңладыгыз. Җыр язмышы безнең кулда дуслар, җырлый әле, күңел булганчы, кадерләрен белеп утырмышның исән чакта, гомер узганчы. Авылдашым, шагыйрь Ринат Гизатуллин сүзләре бу. Җырлап яшик. Жырсыз яшәү дусларым мөмкин эмес соң, жырда яшәү яме мәгънәсе. Мәшәкатьле фаны бу дөньяны, җырлый ире үтәсе. Мәшәкатьле фаны бу дөньяны, җырлый ире үтәсе. Зәңгәр күкне кояшны мактап, җырлый әле бергәләп. Усны яшьлек җыры канатланып, үтсен сезне сөеп иркәләп. Усны яшьлек җыры канатланып, үтсен сезне сөеп иркәләп. Ишетсенләр безнең шушы җырны, бакчадагы гөлләр чәчкәннәр. Бер мизгелгә туктап, вагышыннан тынып калсын шелтер чишмәләр. Бер мизгелгә туктап, вагышыннан тынып калсын шелтер чишмәләр. Җыр язмышы безнең кулда дуслар, җырлый әле күңел булганышын. Кадерләрен белеп бу тормышның исән чакта гомер узганышын. Кадерләрен белеп бу тормышның исән чакта гомер узганышын. Исән чакта гомер узганышын. Авылдашым шагыйрь Ринат Гизатуллин. Ул да җырымның сүзләрен үзем яздым. Барсыз йөрәк дип атала. Залда утырган бүтән булган ялгыз кешеләрне өчен язылган. Мин сезне барыгызны да аңлыйм. Җилләрдән кайдасың минем барым, эзлимен таба алмыйм
Günlerimde indi unutuldım Uyutamam yaptı varana Akkan sular iskenciler juydu Yürekteki direm yarana Günlerinde seni unutsam da Düşlerimden iktir giresin Oradağı yıllar yaraklığın Yakın aytıp bulmaz göresin Günlerinde seni unutsam da Düşlerimden iktir giresin Oradağı yıllar yaraklığın Yakın aytıp bulmaz göresin Aşıklar aşkınlar bilen Ötüp gitti aylar yılları Yıraklarda bit yırakta kaldı Sevgi dolu yaştık yılları Günlerimde seni unutsam da Düşlerimden iktir giresin Oradağı yıllar yaraklığın Yakın aytıp bulmaz göresin Yazmışına hiç de demeyelim Sağınıp seni iske alsam da Söylemem düşlerinde seni Görüp uyanırsam min aldığında Günlerimde seni unutsam da Düşlerimden iktir giresin Oradağı yıllar yaraklığın Yakın aytıp bulmaz göresin Günlerimde seni unutsam da Düşlerimden iktir giresin Oradağı yıllar yaraklığın Yakın aytıp bulmaz göresin Oradağı yıllar yaraklığın Yakın aytıp bulmaz göresin Зарема Аюпова, Венер Каюмов. Bugün Ufada pribol. Зарема Аюпова. Kesek satışlarga. Hayırlı kеш есендеріңізсіз, қадірлі тамашашылар. Сіздің барыңызға да зор етіп рахмет. Зор етіп, шул қадім құплап, зорлап келгеніңіз үшін. Зарема Yoqташыма тағы да шулай сынап та жырлары матур бет. Шулай матурдан матур жырлар язар deyip ышануда қалам, аңа да ең мөһиме тозалык, оңышлар. Әлі генә güzel яшьлегем деген biz яратып жырлаган жырны тыңладыгыз. Хәзер инде бүген туган көн турында бик күп сөйләделәр, шуның өчен әйдәгез әле. Монда залда бүген туган кешеләр бармы? Бар. Әйдәгез, барыбыз да гомер бәйрәмебезне билгелибез, барыбызның да туган көннәребез бар. Шуның өчен бүген синең туган көнең. Әйдәгез бергә.
болсыны бейремең. Иң күңелле мизгел тагын килеп җитте әйләнеп. Туган күнең белән котылып, җыелышып табынга, гөрләшеп күңел ачырга, насыйп булгач тагында. Туган күнең белән котылып, җыелышып табынга, гөрләшеп күңел ачырга, насыйп булгач тагында. Уңган сыңыда, булган сыңыда, сыклана сиңә һәр көн. Бәхет сөенечләр генә, ишек шакысын һәр көн. Туган күнең белән котылып, җыелышып табынга, гөрләшеп күңел ачырга, насыйп булгач тагында. Туган күнең белән котылып, җыелышып табынга, гөрләшеп күңел ачырга, насыйп булгач тагында. Ömür uza diп muңайма, саулык буллык таусын. Бәхетле бул, рәхәт яшә, теләкләр кабул булсын. Туган күнең белән котылып, җыелышып табынга, гөрләшеп күңел ачырга, насыйп булгач тагында. Туган күнең белән котылып, җыелышып табынга, гөрләшеп күңел ачырга, насыйп булгач тагында. Гөрләшеп күңел ачырга, насыйп булсын тагында. Рәхмәт. Сезнең өчен юбилейгез. Барыбызның да юбилейлары бар. Юбилей дип бер йырлыйга әйдәгез. Бүген сине зурлап, мактау җырына җырлап, чын күңелдән тәбрик итәбез. Бергә җыелганыбыз, якын дус туганыбыз, татулардан тату икәнбез. Бергә җыелганыбыз, якын дус туганыбыз, татулардан тату икәнбез. Yıllar ötedime, şeş yok diye görme, yürek bilen küngel yaşı bulsın. Ungan kümüşlerini, küngel jimişleri, jarga munga salıp yaşırsın. Ungan kümüşlerini, küngel jimişleri, jarga munga salıp yaşırsın. Yılgalar kengediler, yıllarga dingediler, yılga түсініп ömür ağışı. Jarlı geli berge bizning o'tganlarda, şul yıllarning bäxit tavuşı. Jarlı geli berge bizning o'tganlarda, şul yıllarning bäxit tavuşı.
geli birge bizning o'tganlarda Şul yıllarının bäxit tavışı Jarlı geli birge bizning o'tganlarda Şul yıllarının bäxit tavışı Şul yıllarının bäxit tavışı Şul yıllarının bäxit tavışı Veyer Gayoma. Рахмет зор ekan. Rahmat dostlar, rahmat. Жылы күчтүү алкышларыгыз үчүн кулларыгыздан кубанып отурабыз. Каралейсо, Нәрсә? сен баядан бирди башыңды катырдың, Парижда Париж дейсең, Парижга бардым, барам дейсең. Менә син французча берәр сүз беләсеңме соң ул? Беләм, мин бүген бер генә фраза беләм. Венерның күчтәнәчләрен күреп бер генә нәрсә әйтә алам мин. Кая әле? Әйдәгез зибагык. Син беләсеңме соң берәр Ну, кемдә? синең хәтлек кенә мин дә инглизчә беләм. Ну, ничек? Давай выпьем. Мин японча беләм тагын. Әйдә. Son bir стакан. Әйбәтме? Беләсеңме, менә хәзер сәхнәгә чыгачак җырчы егетебез үзе төреп булса да, татар телендә шартлатып сөйләшә, җитмәсә әле җырлый да. Чакырыйк әле үзен сәхнәгә. Әйдә җырласын. Хөрмәтле Сөендерсен. дуслар, каршы алыгыз төрек егете, җырчыбыз Сирдар Размурадов. Yarın iken bir umay Akalı sular gire kaytmay Yaşı ömürlerde şulay Akalı sular gire kaytmay Yaşı ömürlerde
язылған Ага сулар жыры белән Сердар Размурадов. Әйдәгез, көчле алкышлар белән каршы алыгыз Зилара Юмагузина. Мөхәббәтең бер сакыһы мең ысқын булып яна. Нисә тапкыр өдөлөп өмет үлмәткә дип кабылма. Ысқын сызып янган йөрәк яратылган көйдән. Ходай насыйп кушмаганы да яңгыр гомер итүдән. Ысқын сызып янган йөрәк яратылган көйдән. Мөхәббәтең утыз кулы күздер төтә яшәргә үткәндәргә алып кайтып абат мине яшәртә. Ысқын сызып янган йөрәк яратылган көйдән. Ходай насыйп кушмаганы да яңгыр гомер итүдән. Мөхәббәтең бер сакыһы ибеп ялкын йөрәккә. Уттар булып яна мәңге үлмәткә. Ысқын сызып янган йөрәк яратылган көйдән. Ходай насыйп кушмаганы да яңгыр гомер итүдән. Ысқын сызып янган йөрәк яратылган көйдән. Ходай насыйп кушмаганы да яңгыр гомер итүдән. Ысқын сызып янган йөрәк яратылган көйдән. Ходай насыйп кушмаганы да яңгыр гомер итүдән. Ысқын сызып янган йөрәк яратылган көйдән. Ходай насыйп кушмаганы да яңгыр гомер итүдән. Ходай насыйп кушмаганы да яңгыр гомер итүдән. Яңгыр гомер итүдән. Зилара Юмагузина. Сіздің қаршығызда мотор итеп, алқышлап, қаршалығыз. Лияна һәм Илдар Шаяхметовлар. Шулай күңелләр җырлап торсын. Киләчәккә атлаганда юлларыбыз уң булсын. Шатлык булып таралсыннар җырларыбыз дөньяга. Бик кадерле гомергәйләр үтмәсеннәр заяга. Шатлык булып таралсыннар җырларыбыз дөньяга. Бик кадерле гомергәйләр үтмәсеннәр заяга. Җиребез дип сайрый бит кызым балар. Бәхет теләп җырлап ага көмеш чишмә елгалар. Шатлык булып таралсыннар җырларыбыз дөньяга. Бик кадерле гомергәйләр үтмәсеннәр зая.
Kadirli ömür gelir ütmesinler zoyaga Şadlık bulup daralsınlar jırlarımız dünyaga Bir kadirli ömür gelir ütmesinler zoyaga Şadlık bulup daralsınlar jırlarımız dünyaga Bir kadirli ömür gelir ütmesinler zoyaga Bir kadirli ömür gelir ütmesinler zoyaga Big Motor Balalar konkursu, Yıldızlı Balaşak konkursunda qatnaşuvchilar Etili qizli Liyana ham Ildar Shayahmatovlar. Rahmat dostlar, rahmat. Şuşu kichkina qizchiqqa qarab turam da avır sulab uftanib qo'ydim. Hali qo'yda menim o'smir shoqlarim, mana şuşu qiz yashindagi shoqlarim. Umuman yoshlikni sog'inmagan kishi yo'qdir. Sog'inasizmi yoshligingizni? Kim sog'inmaydi? Qo'lini ko'tarigiz hali. Yo'qmi andaylar? Sog'inamiz dostlar. Necha yoshda bo'lsak da yoshlikni sog'inamiz, ammo lekin yoshlikni keri qaytarib bo'lmaydi. Mana shusha sizlarga qo'shilib, buyuk shoirimiz Ang'am Atnabayevning buyuk motor qiziqli she'ri esga kelib turishdi bitali do'stlar. Kishi deganlaring qiziq bitul, umr yozib o'ta ko'z tilab, oshig'amiz miyig' o'stirarga zo'r bo'lasi kela tezroq, ham tezroq ulgurasi kela, yaramayni kela ko'rasi, gorizontning tegi yog'indan o'xshoqirib tura kibik birarsi. Шул берәрсе тормыш үзедер ул. Йөгерәбез шуның артыннан. Тарттырсана зинхар тәмәкеңне, авыз иттерсәнә яртыңнан. Тидертсәнә мәхәббәтең белән яратасы килә, кыз кирәк, өйләнәсе, бала үстерәсе, зур буласы килә тизрәк, һәм тизрәк уздырасы килә үзебездән узган картлардан. Подумаеш, әллә алар гына акыл сандыкларын актарган. Бездә дә ул булыр әле. Тик булдырыр өчен көз кирәк. Дөньяларын шаккаттырыр өчен картаясы килә тизрәк. Картайгач, кайтасы килә бишектәге сабый чагыңа. Кеше дигәннәрең кызык бит ул. Көз җиттеме? Язны сагына. Яшьлегем урамнары дигән җыры белән сезнең каршыгызда Халимә Габбасова. Düşlerimə bik yaş kerə yaşlığım uğramları o buramda
Бүгін Уранлары деген жыры білен Халима Гаппасова. İlnur Musi. Birilerge tulgan hislerimini bugün kilip şaşka vaktıram. Elesen yandırlat minimi bilen şattılardan yalkın şakıram. Birma birma ura yollara bilen sina kildim bugün kaderlim. Bu günler ötkenlerde kalsın, bugün günün belki kaderim. Birma birma ura yollara bilen sina kildim bugün kaderlim. Bu günler ötkenlerde kalsın, bugün günün belki kaderim. Kaderildi bir küçücüğe olmaz, söndür olmaz benim hislerini. Yanlarımda gelip bulurmun irkem, irtelerin könün kişilerin. Birma birma ura yollara bilen sina kildim bugün kaderlim. Bu günler ötkenlerde kalsın, bugün günün belki kaderim. Birilerge dolgan hislerimini bugün kilip şaşka vaktıram. Dilesen yandırlat minimi bilen şattılardan yalkın şakıram. Birma birma ura yollara bilen sina kildim bugün kaderlim. Bu günler ötkenlerde kalsın, bugün günün belki kaderim. Birma birma ura yollara bilen sina kildim bugün kaderlim. Bu günler ötkenlerde kalsın, bugün günün belki kaderim. Bu günler ötkenlerde kalsın, bugün günün belki kaderim. Hayırlı Gülnaz. Oh, Sen bilesin biz senin bilen okşaş. нәрсе белән? Нәрсе bilen? Bir evet ben de göreyim de elbette. Biz senin bilen kollegalar. Чынлап та коллегалар. Менә без шуның белән окшаш коллегалар, без син дә
гастрольгә йөри торган кеше, мин дә гастрольгә йөри торган кеше, гастрольгә йөргәндә иң мөһиме нәрсә? Тугры юлдашлар булу. Дип әйтәсең Әлбәттә, бик килә. дөрес. Яхшы юлдаш булганда теләсә кая барырга мөмкин. Әйбит. Чынлап та тормышта да, юлда йөргәндә дә һәр вакыт тугры юлдашлар булса бик рәхәт ул. Беләсеңме, безнең Башкортстаныбызда Юлдаш радиосы бар. Бик күпләр яратып тыңлаган Юлдаш радиосы. Һәм хәзер инде сәхнәдә бик күпләребез яратып өлгергән, танылган алып баручы җырчы Рания Билалова. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хәерле кич, җырмың сөюче дуслар. Бүгенге шушы матур, күңелле кичә кебек булсын, тормышларыгыз шатлыклардан гына торсын. Яннарыгызда сезне яраткан, сезне кадерләгән, сез кадерләгән кешеләр булсын, эшләрегез гөрләп, күңелләрегез җырлап торсын. Бүгенге кичә белән иҗат бәйрәме белән Зарема дустымны чын күңелдән кайнар котлыйм. Шәхси тормышында бәхетле, мәхәббәтле булуын телим, парлы тормыш телим. Һәм инде шулай күп кенә матур җырлары язылып торсын, иҗат чишмәсе саекмасын Зарема дустымның җырларын артистлар, җырчылар җырлап торсын. Һәм инде шул җырларны яратып тыңлаучы тамашачылар булсын. Минем туган көне белән иркәм дигән җырны яраткан кебек тамашачылары булсын. Шулай дуслар, сезгә шул Зарема Аюпова иҗат иткән туган көнең белән иркәм дигән җырны җырларга килдем. Бүләк итеп китәм сезгә туган көннәрегезгә.
Рания Билалова, зур рахмет. Һәм чәчәкләр гөлләмәсе. Зур рахмет. Бездә чын шагыйрь менәмен дигән шагыйрь бар, дуслар, аңлагансыздыр. Зарема Аюпованың 80% җырлары аның искиткеч матур шигырьләренә язылган. Каршы алыгыз, үзе сәхнәдә Венер Фаттахов. Венер Фаттахов. Венер Фаттахов. Hazır kalıp geldik ahırı. Mine cemaat aytan bir hatın kızlar turunda söyleşe başlasa, mine hatın kızının en mühim nersesi, hani kuşaklap oturgan sumka. Anın içinde nerse var? Bütün nerse var. Bir nerse жоғанда, совершенно верно, да порядок жоқ. Болғаны да жоқ, болашағы да жоқ. Bir қатынның ирайта деп кеше қатын өзінің сумкасын чист тартты. 2 тапқыр мусор шелегін шығардым деп айтады. Бүгін шынапта біздің мұнда жиылышуымыздың тұр сәбәбі бар. Сәбәп болса, болмаса да біздің нәқшу жерде шоңғыла концертіміз тәмам деп айтасы келмейді. Шол сәбәп мына көп тамаша жиылған зал тұтырып әйбет, Аллаға бек зор рахмет. Ондан соң енді біз Зарема Аюпованың матур ижад кешесіне жиылдық. Шын мәғінәсінде, оның турында шын матур сөздер айта алғаны біз жоқ. Міне неше кетіп, оның турында матур етіп сөйлеп, оның нинди қоян неше кетіп илхам алғанын білесі келе. Сен білмейсің ме? Бәлки табиғатның матурлығыннандыр. Бәлки туған яғыннандыр. Бәлки туғаннары достарыннандыр.
Belki менә шушы күркәм тамашачыдандыр. Бәлки матур шигырьләрдәндер. Әлбәттә, матур шигырь булмаса, матур җыр туа алмый. Ничек кенә булмасын, искиткеч, матур, моңлы, йөрәк түренә үтеп керердәй җырлар иҗат итә Зарема Аюпова. Һәм инде сәхнәбез түрендә дуслар, сәхнәбез хуҗабикәсе, яраткан җырчы композиторыбыз, автор башкаручы Зарема Аюпова. Dostlar bilen dünya matur, dostu bulup yaşayadi. Dostu tuğanlar yanında bulsa, uzaya yaşlıkmedi. Yıllar uzak, ay tez uza, yıllar tuzanday tuza. Dostlarsız tuğanlarsız, ömürler zaya uza. Dostlarsız tuğanlarsız, ömürler zaya uza. Məşəqqətlər basıb ala, olmasa yanda dostlar. Könüldə sağış uyalay, sayramay janda qışlar. Könüldə sağış uyalay, sayramay janda qışlar. Görüşüp söyleşip yaşayıp, durmuş kaderin bilip. Hem jırlık dostlar turunda, mağanardan jırlar ürep. Hem jırlık dostlar turunda, mağanardan jırlar ürep. Mağanardan jırlar ürep. Hem jırlık dostlar turunda, mağanardan jırlar ürep. Hem jırlık dostlar turunda, mağanardan jırlar ürep. Бүгін бірге жиылғанбыз, бізде берем той бүгін. Екі ғашық барның өзі, безеп тұра төрін. Якынлар тәбрик итәләр, шын күңелдән теләгәләр. Котлашулар матур сөйле, сүз сөйләргә зирәкәләр. Туй, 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 бүгін бездә матур туй. Туй, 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 һәммә бездә якты уй. Туй, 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 яшьләрнең кызыл туя. Бәхетле булсын аларның һәр көне гомер буе. Туй, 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 бүгін бездә матур туй. Туй, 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 һәммә бездә якты уй. Туй, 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 яшьләрнең кызыл туя. Бәхетле булсын аларның һәр көне гомер буе.
Шевеліз тәбіркелейбіз, тату тұрмыш тілейбіз. Матур дәрті жырлары білін, той табанын дезейбіз. Ғұмырлары ұзын болысын, балалары көп болысын. Езлерінде қияшы тұрысын, барышлары оң болсын. Той, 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 бүгін бізде матур той. Той, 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 әмі бізде яқты ой. Той, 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 ешірін қызыл тоя. Бақыттылы болсын аларының әр күні ғұмыр бойы. Той, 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 бүгін бізде матур той. Той, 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 әмі бізде яқты ой. Той, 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 ешірін қызыл тоя. Бақыттылы болсын аларының әр күні ғұмыр бойы. Бірге бүгін бармақларда балдақлар, келешекке тұрмыш деген алып кете баратылар. Оңышлы болсын юллар, балалары көп болсын, әр күні бақытлы өтсін, ризықлары мол болсын. Той, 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 бүгін бізде матур той. Той, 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 әмі бізде яқты ой. Той, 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 ештерін қызыл тоя. Бақыттылы болсын аларының әр күні ғұмыр бойы. Той, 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 бүгін бізде матур той. Той, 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 әмі бізде яқты ой. Той, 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 ештерін қызыл тоя. Бақыттылы болсын аларының әр күні ғұмыр бойы. Той, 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 ештерін қызыл тоя. Бақыттылы болсын аларының әр күні ғұмыр бойы. Бақыттылы болсын аларының әр күні ғұмыр бойы. Йөрәгемнең түрләреннән чыккан җырларымны сезгә ишеттерелгәнем өчен үземне бик тә бәхетле итеп хис итәм. Сезнең барыгызга да исәнлек, саулык, иң мөһиме телим, барлы тормыш телим. Хәзер инде концертыбызның узагында тагын бер кат якташымны чакырасым килә. Венер Каюмов, без бергә. Юлларыма урап бураны сылый, мин ашыгам сиңа кадердем. Синсиз күнем миңа караңгы түн, тормышым кояшы бәгърем. Күпме кояш баткан, ничә таңнар аткан, тигәле һаманда без бергә. Saltım җиләр каккан, сулар кире аккан, булса да ташлама мәңгегә. Күпме кояш баткан, ничә таңнар аткан, тигәле һаманда без бергә. Saltım җиләр каккан, сулар кире аккан, булса да ташлама мәңгегә. Яңгыр түгел бозлар яусалар да, син дип чыгам ерак юлларга. Бергә кичерергә сынауларны, бәхет кышын тотып кулларда. Күпме кояш баткан, ничә таңнар аткан, тигәле һаманда без бергә.
Salkın jiller kokkan, sular kiri otkan, bulsa da toşlama мәңгіге. Fırbaldatlar parmen dərləri bulab, Жылытсын қараңғы түнлерді. Düşlər tatlı tağlar yaktı bulсын, Bizning үшін tuvar күнлерді. Күпме құяш батқан, Неше таңlar атқан, Тигәлі қаманда біз бірге. Salkın jiller kokkan, sular kiri otkan, bulsa da toşlama мәңгіге. Күпме құяш батқан, Неше таңlar атқан, Тигәлі қамында біз бірге. Salkın jiller kokkan, sular kiri otkan, bulsa da toşlama мәңгіге. Salkın jiller kokkan, sular kiri otkan, bulsa da toşlama мәңгіге. Bulsa da toşlama мәңгіге. Зарема Аюпова, Елена Каюмов. Ничек кенә булмасын, җырлый әле күңелләр булганчы дип аталган Зарема Аюпованың иҗади кичәсе шушының белән азагына да якынлашты. Гөлназ, җырлап күңел була алмый бер ничектә. Җырларга да, җырларга, яңа җырлар язарга да язарга. Тик менә бүген балачакка кайткан шикелле булды. Үзебезнең СССР, Совет иле искә төште. Күрәсезме, күпме кызыл байрак. Jırlarımız, mumlarımız, matur mumlu jırlarımız alda bizni kütüp dursun. Siz indi bizi şuşu matur güçlü alkışlarınız bilen her vakit suyundurup durunuz dostlar. İzzetlik, sağlık, sigiz, muhabbet dilimiz. Kelesi uçraşularga teklif. Birgalaşıp, uçraşıp yaşarga yazsın. Sizge Allah Teala sağlık versin.